Ишеттегез димәк. Ләкин менә кияү җегете генә ни өчендер сайлана. Кияү кем соң? Бик кыйммәтле җегет, чибәр, уңган, нефть чыга торган яклардан, менә инде киноларга да чакыра башладылар. Восходящая звезда дисәм дә ялгыш булмас. Уңган егет. Динар, шын татар кызы әле моңлы да булырга тиеш. Венера. Эльмира, нигә уялды? Шын татар кызы тыйнак та булырга тиеш. Мен Венераның сүзләре белән килешәм, хәтта аның сүзенә тагында үземнең сүзләремне өсти алам. Үзе тыйнак, үзе акыллы, үзе чибәр, үзе ягымлы. Татарстанның ат казанган артисты Эльмира Калимуллина. Һәм рояльда автор Эльмир Низамов, скрипкада Дина Закирова. Алкышлар белән каршы алыгыз. Сәхнә сезнеке. Yar boyunda birge yürgen idik, yakan idik uşaklar. Tenge uşak bebek deşip dara, ay nurunda yüzgen uşaklar. Dünlerge birge kirgen idik, karşıladık dağlarını. İrenlerde haman yanıklara, mehabetten sönmez aylara. Tomatığa kaynar uşak sünger, eğlendi uzanan kömürge. Tüngü uşak olar, yanak olar, silmege yine kömürge. Yar boyunda tağı uşak yaktım, sin ahırısı görmeden. Şın mehabeteler şuşun ilgen, uşak bulab yana yüreğim. Yar boyunda birge yürgen idik, yakan idik uşaklar. Tüngü uşak bebek yanımlara, ay nurunda yüzgen uşaklar. Damakıma kaynar uşak sünder, eğlendi uzanan kömürge. Tüngü uşak olar, yanak olar, silmege yine kömürge.
тойында келгенім. Түнгі шаржының авторы Эльмир Низамов, скрипкада Диня Закирова, һәм Татарстанның от казанган артисты Эльмира Кәлимуллина. Тыңгүші авторы Разил Бәлиев.